була икән андый мәлләр шәмдәлләрдә сүнә шәмнәр ургый кайный хәсрәтемнең дулкыннары тамаралып көтеп торган куканнары кайнады таянам бозны суда калам ни хәл итим микән ничек түтим микән тормыш дулкыннарым мин бит ялгыз кына зинһар адаштырма ни хәл итим микән ничек түтим микән тормыш дулкыннарым Таулар ташлар ишелер күк барыр юлым киселер күк бәхет тиеп алганмын барыр әшә коткаручы бул әле бит сиңа дәшә